Эфирда яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Профильле класслардан алып, азык блокларына кадәр Әлмәт районында мәктәпләр яңа уку елына әзерме? При постоянном нахождении на этом стуле, сидении на этом стуле, осанка у ребенка будет портиться. Ярты гасырдан соң очрашу. Азнакайда ветераннар өчен яңа мәйдан чыгышлый. Бер-берсе белән аралашып, матур итеп, монда ял итәләр дип уйлыйм. Рәхмәт сүзләрен бик күп ишетәбез. Физик һәм психологик сәламәтлек. Әлмәттә иң мөһим темаларга багышланган шоу-конференция узды. Не задумывались вы о том, что то, что вам говорят или вы читаете на форумах, в социальных сетях, не будет являться той самой правдивой информацией, которая вам нужна? Әлмәт районында 1 сентябрьдә парт артына 28739 укучы утырачак. Алар арасында 2146 1 сыйныф укучысы. Әлмәттә мәгариф учреждениеләрен яңа уку елына әзерләү эшләре инде тәмамланып килә. Мәгариф идарәсе, янгын күзәтчелеге, Роспотребнадзор һәм Росгвардия вәкилләреннән торган ведомство ара комиссия тарафыннан мәгариф учреждениеләрен кабул итү 1 ай элек башланды. Соңгы тикшерү 25-нче мәктәптә узды. Мәктәпләрне яңа уку елына әзерләү эшләре җәй буе дәвам итә. Бүген соңгы әзерлекләр алып барыла. Комиссияның төп максаты 1 сентябрьгә балалар мәктәпкә килгәндә куркынычсыз яңа белемнәрне рәхәтләнеп алырлык уңайлы кабинетлар булдыру. Белгечләр биналарның техник торышын, янгын һәм террорчылыкка каршы куркынычсызлык дәрәҗәсен, санитария нормаларын үтәүне, уку кабинетларын җиһазлауны һәм балаларның уңайлылыгына һәм куркынычсызлыгына йогынты ясый торган башка мөһим аспектларны бәяләде. Азык-төлек блокларына да игътибар бирелә. Районның 2 мәктәбендә шушы зонада капиталь ремонт үткәрелгән. Бүгенге барлык эшләр дә төгәлләнгән. 25-нче мәктәптә өстәмә кухня кирәк-яраклары сатып алынган. 1 сентябрьдә бирегә 2209 укучы, шул исәптән 185 1 сыйныф укучысы килер дип көтелә. Белгечләр сүзләренчә, биредә балаларның һәр яклап үсүе өчен барлык шартлар да тудырылган. Школа функционирует до позднего вечера. Мәктәп кичке 9-10га кадәр эшли. Бездә өстәмә белем бирү яхшы үсеш алган. 3нче музыка мәктәбе бездә урнашкан. Балалар музыка мәктәбендә бассейнда шөгыльләнәләр, футбол, волейбол, баскетбол уйныйлар. Бию, җырлау һәм тагын бик күп нәрсәләр белән шөгыльләнә алалар. Мәктәптә түгәрәкләр күп. Еще много чем. То есть кружков очень много в школе. Комиссия мәктәпнең подвалында тикшерде. Яктырту, беренче чираттагы кирәк-яраклар, укучылар исемлеге барысы да үз урынында. Җитди кагыйдә бозулар табылмый. Шуңа күрә мәктәпне уку елына әзер дип таныла. На сегодняшний день есть замечания, я директору какие-то вещи тоже сказала. Бүгенге кисәтүләр бар. Мин директорга тикшерү барышында күрсәтә бардым. Мәсәлән, кайбер тәрәзә төпләрендә тузан бар иде. Партлар тамгаланмаган. Бу җитди кисәтү түгел әлбәттә. Шуңа да карамастан урындыкларны алыштырганда ул баланың буена туры килмәскә мөмкин. Укытучы партаның тәбәнәк, урындыкның биек икәнен күрә. Бу урындыкта даими утырганда баланың умыртка баганасына зыян килергә мөмкин. То есть это при постоянном нахождении на этом стуле, сидении на этом стуле, осанка у ребенка будет портиться. Комиссия әгъзалары сүзләренә караганда, гомумән алганда мәгариф учреждениеләрен тикшерү уңышлы уза. Бүгенге районның 95% мәктәбендә тикшерү узган. Кайберәүләрендә зур булмаган кисәтүләр бар, әмма алар 1 сентябрьгә кадәр бетереләчәк. Татарстан Росреестры җир һәм күчемсез милек өлкәсендә актуаль мәсьәләләрне аңлатуны дәвам итә. Чираттагысы торак йортны рәсмиләштерү ысуллары.
Халык төзегән йортларын нинди процедура буенча теркәүне үзләре сайларга хокуклы. Бүген теркәлүнең республикада 2 процедурасы эшләп килә. Первая процедура – это уведомительный порядок. Государственная регистрация проводится на основании... Беренче процедура хәбәр итү тәртибе дәүләт теркәве шәһәр һәм район хакимияте биргән хәбәр нигезендә үткәрелә. Беренчесе планлаштырылган төзелешнең туры килүе турында, икенчесе объект төзелеше тәмамланганын аңлата. И второе уведомление – это о соответствии оконченного строительством объекта. Тагын бер усул гадиләштерелгән тәртип яки дача амнистиясе. Әлеге процесс җирле администрациядән хәбәр алмыйча эшләнә. Монда йортның техник планы гына кирәк. Ул Росреестрда бирелә. Эльвира Аблиева билгеләп үткәнчә, бусы төзелгән торакны бераз тизрәк һәм җиңелрәк теркәргә мөмкинлек бирә. Ләкин бу очракта йорт бернинди шәһәр төзелеше нормаларын һәм кагыйдәләрен бозмаска тиеш. Әгәр йорт төзегәндә төзелеш кагыйдәләре бозыла икән, яисә бу участок саклану зонасына керсә, монда төзелеш тыела. Бу урында төзелгән йортларны беркайчан да рәсмиләштереп булмаячак, ә кайбер чакта аларны сүтәргә дә кирәк булачак, дип кисәтә белгечләр. Йортның тиешле кагыйдәләргә буйсынып төзелгәнлеген һәм участок турында тулы мәгълүматны Республика төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгында заказ биреп белергә мөмкин. Алсу Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә 6 сәгатьлек физик һәм психологик сәламәтлеккә багышланган шоу-конференция узды. Бу проект «Әйт» дип атала. Аны Яшьләр эшләре министрлыгы һәм Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә оештырды. Әлеге белем бирү сессиясе программасын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Не задумывались вы о том, что то, что вам говорят или вы читаете на форумах, в социальных сетях, не будет являться той самой правдивой информацией, которая вам нужна? Стресс белән идара итү өчен нинди усуллар кулланырга? Аэрогрилдә әзерләнгән ризык зыянлымы? Яки симерүгә каршы нинди препаратлар кулланырга мөмкин? Катнашучыларның табибларга онлайн режимда биргән сораулары нигездә сәламәт гадәтләр, сәламәт ата-ана, хатын-кыз һәм ир-ат авырулары, артык авырлык кебек темаларга кагылды. Эрозия – это дефект, да? Все зависит от возраста женщины. Она может быть физиологическая, она может быть истинная, она может быть послеродовой. То я могу вам лекцию прочитать, и это 3 часов будет мало на самом деле. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, мондый форматтагы очрашу республикада беренче тапкыр кулланыла. Белем бирү сессиясе программасы да гадәти түгел. Бу бер лекция сөйләү генә түгел, монда күп санлы интерактив нокталар, өстәханәләр, күргәзмәләр һәм викториналар. Катнашучылар да үз сәламәтлекләрен тикшерә алды. Табиблар белән киңәшләшергә дә өлгерде. ВИЧ статусын тикшертте, психологик тренингларда да катнаштылар. У нас выступают врачи, узконаправленные специалисты, выступления которых дополняются... Монда безнең тар белгечлек табиблары чыгыш ясый. Аларның чыгышлары пластик театр белән үрелеп бара. Бу бик файдалы һәм мавыктыргыч чара. Әлеге проект Татарстанда беренче тапкыр гамәлгә ашырыла. Һәм бүген без әйтә алабыз, ул халыкка бик кирәк. В формате автобусного тура реализуется впервые в нашей республике. Доклад ясаучылары медицина өлкәсендә республика экспертлары. Алар кыска чыгышларында күпләрне борчыган темаларны яктыртты. Сәламәт әти-әни булырга әзерләнергә, бала табу, аны сәламәт итеп үстерү кебек темалар аеруча яшьләргә файдалы булса, ир-атларда һәм хатын-кызларда яшь барган саен очрый торган диагнозлар турында мәгълүмат урта яшьтәгеләргә юнәлдерелгән. Конференциянең барлык нокталарын узып, катнашучылар партнерлардан кыйммәтле бүләкләр дә ота алды. Җиңүчеләр арасында Әлмәттән Снежана да бар. Мне очень понравилось, как провели лекцию специалист. Мин бүген бик күп мәгълүмат алдым. Үзем яшүсмерләр клубында эшләгәч, балаларга да сөйлим. Табиблар ничек аңлаешлы гади итеп сөйләде, мин дә шулай җиткерергә тырышачакмын. Своим ребятам вот так же доступно, так как они говорили, просто о сложном. Авыруларны дәвалауга караганда кисәтү җиңелрәк һәм шоу-конференциянең барлык интерактив нокталары да шуны исәптә алып эшләнгән иде. «Әйт» шоу-конференциясе безнең шәһәрдә 4-нчесе. Аңарда 350-дән артык кеше катнашты. Алсу Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай шәһәре социаль фонды бүлегенең өлкән буын аралашу үзәгендә дуслык темасын яктырткан чара узды. Анда район җитәкчеләре, социаль фонд бүлеге хезмәткәрләре, ветераннар катнашып, кызыклы хатирәләр белән уртаклаштылар. Әлеге чараны безнең төшерү төркеме күзәтте. Азнакай районында клиентлар хезмәте базасында өлкән буын аралашу үзәге 2022 елда ачылган. Үзәктә иҗат, музыка һәм уку почмаклары, җәйге спорт зонасы, шулай ук күп санлы өстәл уеннары бар. Биредә өлкән буын үзен кирәкле, актив һәм заманча итеп тоя дип искәртә клиентлар хезмәте җитәкчесе Миләүшә Шәйдуллина. Монда килгән кешеләр бик матур итеп очрашып, сөйләшеп, бер-берсе белән аралашып, матур итеп монда ял итәләр дип уйлыйм. Рәхмәт сүзләрен бик күп ишетәбез, бөтен җирдә менә ишетеләбез.
Татарстанда да безне иң беренче булып үрнәк иттереп куялар. Аралашу үзәгендә кемдер яңа дуслар таба, кемдер күп еллар үткәч элекке дуслары белән очраша. Җанида Марданшина һәм Рәкыя Гайсина 1976 елда Башкортстан Республикасында бер уку йортында яшелчәче һөнәренә укыйлар. Тулай торакта бер бүлмәдә яшиләр. Шуннан соң язмыш җиле аларны аера. Азнакайга алар Себердән күчеп кайткандар Нижневартовскидан 10 ел яши. Ә мин үзем Өфөдән күчеп кайттым да, без монда яшибез уже 40 ел. Өлкән буын аралашу үзәгенең WhatsApp бергәлеге дус кызларга яңадан күрешергә ярдәм итә. Шифа алдында очраштык. Сразу өенә чакырды, өенә бардык. Урамда йөрмибез, ничә еллар йөрдек дип, бер-беребезне еракта өенә чакырды. И шундый очрашулар дулкынландыргыч булды. Әмин әфәндәс Хаҗи Әхмәтов белән Галина Әхмәтова бер үк балалар бакчасына йөргәннәр. Онсы мин булам, Фәндәс Хаҗи Әхмәтов, Нурам Хәмитович. Менә минем янәшәдә утыра. Ул, конечно, миннән 1-2 яшькә кечерәк. Ну, минем кырыйга килеп утырган бит әле, дейдән. Башкаларны тапмаган. Ничектер туры килде шулай. Бу Кәкрелга авылының садигы. Шул садикта без даже бергә утырып төшкәнбез. Төп датасы юк, конечно, но минем уйлавымча бу 60-61 еллар безгә 4-5 яшь чамасы булгандыр инде ул вакытларда. Тормыш булгач, шулай садикта да бергә, эштә дә бергә туры килде. Менә язмыш, менә тормыш очраштыра. Очрашу барышында һәркем үз тарихын сөйләде. Өлкән буын аралашу үзәгендә бүген 20дән артык активист шөгыльләнә. Алар ярдәме белән төрле темаларга очрашулар үткәрелә. Бүгенгесендә мәктәп укучылары да катнаша. Балалар әби-бабайлары каршында дуслык турында шигырьләр сөйләде. Друг разделит боль и радость, друг поддержит и спасет. Даже с другом злая слабость вмиг растает и уйдет. Өлкәннәр хатирәләрне яңартып, җылы аралашып, кызыклы тарихлар белән илһамланып таралыштылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Шыгыр ауылында урнашкан нефть музейында Татнефть компаниясының 75 еллыгы уңайынан оештырылган махсус документаль музыкаль спектакль күрсәтелде. Мюзиклны беренче булып компанияның сәнгать советы вәкилләре күрде. Татарстан нефте тарихы аша сәяхәтне безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Спектакльдә Татнефть компаниясе хезмәткәрләре һәм Татарстанның көньяк-көнчыгышында яшәгән театр белеме булмаган кешеләр уйный. Труппада 15 үзешчән актер. Алар үзләренең якташлары, туганнары һәм якыннары тарихын сөйли. Бу куелыш аша тамашачылар республиканың нефть тармагының аякка басу һәм үсеш тарихын күрә. Беренче тамашачылар арасында артистларның гаилә әгъзалары һәм Татнефтьнең сәнгать советы җитәкчелеге. Была весна, половодье. Мой прадед с палкой залазил по пояс в эту ледяную воду и примерял глубину воды. Үзешчән артистларның берсе Мөгалимә Сәмигуллина. Заманында ул Лениногорскның татар халык театрында уйнаган. Килгәчтен бик авыр булды. Но аннан соң инде мин рольгә кирип киттем. Бик кызык. Яшьләр белән эшләү миңа шул хәтле рәхәт. Алардан шундый көчле энергия килә, шундый алар белән кызык, рәхәт миңа. Мин үземнең ничә яшь икәнемне дә оныттым. Бик кызыклы, бик яхшы, бик шәп спектакль килеп чыкты. Спектакльне җитештерү драмасын популярлаштыруда махсуслашкан Мәскәү хезмәт театры режиссерлары куя. Сценарий өстендә эш ярты елга якын дәвам итә. Татнефтьнең 75 еллык тарихыннан дистәләгән реаль истәлекләр җыела. Фото һәм видео архивлар карала. Мәскәүдән куючылар командасы нәтиҗәне югары бәяли. И мы каждый приезд наш видели, насколько, как они выросли сильно. И вот то, что мы сегодня увидели, это мне тоже кажется, что это потрясающе, учитывая то, что это не профессиональные артисты. Перформансны куер өчен махсус шыгыр нефть музейын сойлыйлар. Урын һәм экспонатлар бер юлы берничә чирнең рухын түгел тапшыра. Спектакльдә 11 гасырда башланган Татарстанның һәм Идел Болгарының кара алтын тарихы турында бәян ителә. Нефть чыгаруның камилләшүендәге һәр этап төбәк үсеше өчен зур әһәмияткә ия. Куелышта нәкъ менә шушы тема чагыла. Артистлар әлбәттә профессиональ дәрәҗәдә уйныйлар. Аларны үзешчән артистлар дип уйларлык та түгел. Мин хәтта Кырымда Әлмәт театрының җитәкчесе утыра иде. Аңардан сорадым, бу сезнең артистларыгыз түгелме дип. Чөнки бик ышандырырлык
уйнадылар, режиссерлар көчле эшләгәннәр, артистлар белән дә үзешчән артистларны профессиональ дәрәҗәдә уйнарга өйрәтү бик авыр. Спектакль сәгать ярым бара. Артистлар тамашачы белән музейның 5 төрле локациясендә аралаша. Күрсәтүләрнең берсендә безнең хезмәттәшләребез Светлана Антонова һәм Рафаэль Сафин да уйныйлар. Алар телевидениедә эшләү дәверендә нефтчеләр турында йөзләгән сюжет һәм передача төшергән шәхесләр. Светланың әтисе дә скважиналарның җир асты ремонты буенча мастер булып эшләгән. Мы делаем сюжеты о нефтяниках, мы делаем ролики о нефтяниках. Грубо говоря, я отношусь к профессии нефтяника. Мы знаем, как добывается нефть, каким способом добывается нефть, какие бывают... Так, это не туда? Рафаэль, вырежешь потом? Мы ж телевизионщики. Шыгыр нефть музейында күрсәтүләр нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көне алдыннан 23, 24, 30 һәм 31 август көннәрендә узачак. 6 сентябрь көнне спектакльне Әлмәттәдә күрсәтү планлаштырыла. Эшне сәгать 4-тә Каракүз скверында карарга мөмкин булачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луча Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.